Баршагызга да сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Бүген без сезнең белән спорт күнегүләрен ясаячакбыз, ярышачакбыз. Сез әзерме? Алайса, безгә кушылыгыз. Баштан командалар белән танышып китик. Сезнең командагызның исеме? Бәпкәләр. Ә сезнең? Шибиләр. Командалар белән таныштык. Бүген бәпкәләр һәм шибиләр ярышачак. Һәм без беренче турга күчәбез. Biz birinchi turibizga әзер. Батыр бәпкәләр командасы без беренче булабыз диделәр, һәм алар стартта басып торалар. Ә мин исә кагыйдәләрне аңлатам. Команданың беренче катнашчысы кулына тупны ала һәм кыршаулар буенча сикереп уза. Сикереп узгач, ул туп белән бергә әлеге тоннель аша узарга тиеш була һәм капкага таба йөгерергә. Тупны ул куя һәм капкага тибә. Без балларны капкага эләккән туплар буенча бирәчәкбез. Кем күбрәк бал җыя, шул җиңүче. Мин исә әлегегә шибиләр командасы янына басам. Беренче турны башлап җибәрәбез. Мин сызгыргач башлыйбыз. Беренче уенчы китте. Аңаларга бик тиз булырга кирәк, ләкин шул ук вакытта капка янында эләгергә кирәк. Көндәш команда ярдәм итә, тупны биреп торалар. Карагыз әле, нинди дуслык безнең мәйданчыгыбызда. Тупны типте бәпкәләр командасы һәм беренче туп эләкте. Икенче уенчы инде сикерә башлады. Һәм ул тоннель аша узачак хәзер. Бәпкәләр командасы бик тиз бара. Аларда бер туп бар, исегезгә төшерәм. Һәм ул капкага таба бара. Һәм хәзер тупны тибәчәк. Ике тупны эләктерде бәпкәләр командасы. Өченче уенчы сикерә, карагыз әле нинди җитез һәм тиз ул. Ничек сезгә ошыймы? Сез дә хәзер шулай тиз йөгерәчәксезме? Тиз йөгерәчәкбез диләр. Тиз йөгерәбезме? Өченче туп эләкте. Шибиләр командасы минем белән килешә, алар да санап баралар. Һәм ул тоннельгә керә. Дүртенче уенчы. Көндәш команда шулай ук ярдәм итә, ләкин шибиләр үзләренең дә тиз булырбыз дип сүз бирделәр. Һәм дүртенче уенчы, дүртенче туп эләкте. Бәпкәләр командасы барлыгы 4 тупны кертте. Ләкин шибиләр командасы без дә тиз булабыз диделәр. Хәзер тикшереп карыйбыз, киттек. Шибиләр командасы калышмаска сүз бирделәр. Хәзер аларны тикшерәбез. Сез әзерме, дуслар? Әйе диләр, димәк мин сигнал бирәм. Юлдан тайпылды, ләкин барысы да әйбәт, ул алга таба бара. Бәпкәләр командасы, карагыз инде, ярдәм итәргә әзерләнә, туп очып китсә һәм беренче туп капкада. Ул тупны
Ikkinchi o'yinchiga bera, ham o'zi menim yangi yigira. Big jiz bo'ldi. Birinchi o'yinchi, ikkinchi o'yinchida shunday tez bo'la olarmi ekan? Hozir qararmiz. Kundash komanda yordamida to'pni berib tura. Aferin do'stlar. Hamol hozir to'pni tibashak. Ilakmadi Shibilar komandasining ikkinchi o'yinchisi. Üçüncü o'yinchi qo'zg'aldi, ikkinchisi endi menim yonimda. Hozir ular jon otalar do'stlari uchun ul elektira olarmi to'pni? To'pni elektira olar dedi. Hozir qararmiz elektira olarmi ekan shundan da. Ham ul to'pni tiba ol shundan da elekti. Ol to'pni so'nggi o'yinchiga bera. So'nggi o'yinchi yo'lni boshlay. Bir qirshov biroz yiroqroq ketdi, lekin ul bu sinovni uzdi. To'p ishib ketdi, kundash komanda yordamida to'pni berib tura. Do'stlar, aferin. Ham ul tonneldan yugurib chiqdi, ham hozir to'pni tibarga tegish bo'la. Shibilar komandasining ikki to'pi bor, qora g'izali, nindi kuchli otdi g'amlakdik. Kel bizning yonimizga. Birinchi turni Babkalar komandasi boshlagan edi. Ular 4 to'pni qopqaga kiritdilar. Endi Shibilar komandasi nibora ishnigina, demak, bu turda Babkalar komandasi jingdi. Ularni bu jingi bilan qutlaymiz, lekin butun narsa hali o'zgara olar, chunki olda ikkinchi tur. Biz ikkinchi turni boshlaymiz, men qoidalarni anglatam. Bu yili ko'rganingizcha ikki komandada bir vaqtda kurashashak. Ularning qo'llarida qirshovlar. Olib tursam bo'ladimi? Rahmat. Qirshovni ular mana shulay aylantirib tagaratirga tegish bo'lalar. Mana shulay aylandiralar. Aylandiralar ham siziqqa qadar borib yetalar, ham qirshovni konusga irg'italar. Balni biz ilakkan qirshovlar bo'yicha hisoblayashakmiz. Shunga ko'ra ularga ko'proq topqir ilagirga kerak. Kimning ko'proq ballar jiyla, shul jingnishi bo'la. Qirshovni men qaytaram. Ham men sizg'irg'ash boshlaymiz. Kelishdikmi? Ayye deylar qatnashchilar, demak men sizg'iram. Ketdik. Birinchi o'yinchilar ketdilar. Qirshovlarni aylantiralar, ham hozir ikkisi da elektirdilar. Ham ikkinchi o'yinchilar boshlaylar. Olg'a. Ular qirshovlarini mana degan aylantiralar, ham birgina o'yinchi lakti. Ul double sababkalar komandasining o'yinchisi. Keligiz menim yonima. Ham uchinchi o'yinchilar boshlaylar. Aliga isab 2-1. 3-1 bo'ldi. Babkalar komandasi olda, ham so'nggi o'yinchilar boshlaylar. Ham bo'ldi. Shibilar komandasi haylaga borga bo'ldilar, butun qirshovlarni da konusga elektirdilar, lekin men hisobni esda qoldirdim. Babkalar 4 qirshovni elektirdilar, endi Shibilar 2nigina. Demak, bizning hisob 2-0. Biz 3-turga ko'shamiz.
Üçüncü turubuzga ko'chdik. Bu yılda Şibiler komandası başlay. Әлегегә бәпкәләр ял итәләр, мин исә кагыйдәләрне аңлатам. Команда каршында таяклар торалар. Алар бер таякны алып, кыршау янына куярга тиеш булалар. Без менә бу кояшка нурлар төзәргә тиеш булачакбыз. Бер уенчы берничә тапкыр йөгерергә мөмкин. Bütün нурлар төзелеп беткәч, мин вакытны туктатам. Таякны кире кайтарам. Һәм мин сызгыргач, сез башларга тиеш буласыз. Бу юлы да тиз булырсызмы? Хәзер карарбыз. Киттек. Һәм мин вакытны башлап җибәрдем. Беренче нур урынында. Икенче уенчы нурын куйды. Өченчесе кузгала. Һәм хәзер дүртенчесе. 21 секунд узды. Һәм уенчылар икенче тапкыр йөгерә башладылар. Нурларны куялар. Матур итеп төзәргә тырышалар, ләкин вакыт бара. Икенче уенчы йөгерә. Икенче уенчы нурын куйды, өченчесе йөгерә. Хәзер ул таякны ала һәм куя. Һәм кабат дүртенче уенчы йөгерә. Һәм мин вакытны туктаттым. Карагыз әле, нинди кызыклы кояш килеп чыкты безнең. Шибиләр командасы бу ярышны 47 секундта уздылар. Бәпкәләр аларны уздыра алырмы? Хәзер карарбыз. Бәпкәләр стартта Шибиләр инде уенны тәмамладылар. Хәзер ял итәләр. Алар бу уенны 47 секундта уздылар. Исегезгә төшерәм. Хәзер исә бәпкәләргә тизрәк булырга кирәк булачак. Һәм мин сызгыргач, без вакытыбызны исәпли башлыйбыз. Киттек. Вакыт китте. Беренче уенчы нурын куйды. Икенчесе йөгерә. Өченчесе. Әйдә. Алар кояшны матур итеп ясарга тырышалар. Дүртенче уенчы китте. Бу арада 18 секунд узды. Матур итеп төзиләр кояшны, ләкин тиз булырга кирәк, моны онытмыйлар уенчылар. Тагын берешәр тапкыр йөгерәләр. Бераз гына калды. Ике таяк кына, икенчесе урынына куялар. Һәм соңгы таяк. Һәм мин вакытны туктатам. Бу юлы да кояш бик матур килеп чыкты. Нәтиҗәләрне без берничә секундтан ясарбыз. Нәтиҗә ясарга вакыт җитте. Беренче ике турда бәпкәләр командасы җиңгән иде. Соңгы турда исә алар юлны 42 секундта узып, шулай ук җиңделәр. Димәк, бүгенге уенда бәпкәләр командасы җиңде. Шибиләр командасы аларны котлыйлар, чыннан да. Уен бик мавыктыргыч иде һәм мин барлык катнашчыларны да котлыйм. Безне кунак иткән өчен без Баласити балалар бакчасына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!